Бик тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә баклажан, суган, йомырка, сарымсак, тозбырыш, яшел тәмләткечләр һәм инде әлбәттә теләк кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче суганнан башлыйбыз. Табага сыек май салабыз. Суганга кадәр сарымсакны шулай изеп, менә шулай майга сарымсак тәмнәре керә. Һәм инде суганны шакмаклап турыйбыз. Һәм без анда суганны салабыз. Суган шулай кызатыра. Баклажанның кабыгын чистартабыз. Менә хәзер инде баклажанны шулай шакмаклап турыйбыз. Менә шулай гына кисеп бетермәдем, җайлы булсын өчен. Менә шундый зурраграк кисәкләргә. Менә шулай без инде баклажанны әзерләдек. Һәм инде баклажанга йомырка сатабыз. Тоз сибәбез. Бырыш. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Хәзер инде без шуңа әзер баклажанны салабыз. Менә инде безнең баклажаныбыз әзер булды. Бик тәмле. Менә инде дусларым басып торам, оператор ничек түзәдер. Менә шундый тәмле монда. Әлбәттә инде тәмле булсын да, инде без тәмле ризыклар гына пешерәбез. Тәмле ризыкларны пешергәчтән үземә дә рәхәт шундый. Үзем дә сөенәм. Менә шулай яшел яфрак та куйык әле. Моны гарнир иттереп бирсәгез дә ярый, кайнар килеш, салкын килеш кабымлык итеп бирсәгез дә ярый. Бик тәмле сезгә шар дип уйлыйм. Әзерләгез әле сез аны. Менә хөрмәтле тамашачыларым, баклажаннан әзерләнгән ризыгыбыз бик тәмле итеп пешеп чыкты. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгалә сезгә исәнлек, саулык биреп, матур тормышларда гына яшәргә насыйп булсын.